Россиядә коронавирус йоктыру очраклары арту дәвам итә. Саннар тәүлегенә 40 меңнән артып китеп, март күрсәткечләренә җитте. Татарстанда да авыручылар арта. Һәм ковид билгеләре барлыкка килүгә алар иң беренче эш итеп сырхауханәләргә мөрәҗәгать итә. Һәр дәвалау учреждениесендә моның өчен фильтрлар оештырылган. Авыру пациентлар биредә нинди юл уза? Карап карыйк. Казанның иң зур 21-нче хастаханәсе. Фильтрның коридорынан күренгәнчә, кеше урамнан чираттырмый. Һәр хәлдә февральдәге кадәр халык юк. Наил Рәхмәтуллин 2 ел элек ковид белән авырып алган. Бүген иртүк тора алмыйм. Башым авырта, температурам узгарды. Җиткерәм. Чиратта утырган арада тагын берничә кеше белән сөйләшеп алдык. Кайсы җирегез авырта? Башым авырта, ютәрле температура. Хәл юк. Әле авырганыгызмы? Юк, авырманым. Прививка ясаттык. Бүген төне буе җиткерү булды. Иртүк температураны үлчәдем, 37. Озак утырырга туры килмәде. Экспресс-тест кадәштеләр. Казанның 21-нче сырхауханәсенә көн сайын шулай 60лап кеше килә. Вчера вот, например, был 60. Кичә 60 кеше иде. Авыру кисәк арткан вакытта көненә 300-500 кеше килгән шакларда булды. Лаборатория авырлык белән эшләп өлгерә иде. Да, обращаются пациенты с легкой степенью течения заболевания. Монда күбрәк авыру җиңел узатырган пациентлар мөрәҗәгать итә. Бездән ашыгыч ярдәм алып китәргә кирәк булган очраклары юк. Өлкәннәр күбрәк авырый дип тә әйтеп булмый. Тик шулай да прививка ясатмаучылар яки вакцинасының вакыты чыккан кешеләр артуына игътибар иттек. Табиб аңлатуынча, хәле аеруча катлаулы булучылар ашыгыч ярдәмне өйгә чакырта. Андыйларны йогышлы авырулар хастаханәсенә алып киләләр. Аның 12нче бүлегенә керәбез. Хәзер ничә кеше ята сезнең бүлектә? Хәзерге безнең бүлектә ята 55 кеше. Коронавирус белән тагын авыручылар күбәя башлады. Уңга карасаң да авырулар, сулга карасаң да авырулар. Икенче бокста ята безнең 3 кеше. Уртада ята 90 яшьлек өлкән яшьтәге апа, аның 10% поражений легких. Ул начальный срокларда поступать итте. Шуңа күрә без аның дальнейший поражение легкиен туктаттык. Но менә ул прививка ясатмаган. Әгәр прививка ясаткан булса, бәлки авырмаган да булыр ие. Яшьләрдә ята име? Яшьләрдә булганны, кирәгрәк яшьләрнең сакыктыйчы авырулары булганнарында инде. Җәүдәт Айзатуллов Шүпрәле районыннан үпкәләре 85% ялкынсынган булган. Аны монда реанимациядән алып менгәннәр, үлемнән йылып алганнар. Температура күтәрелде 38-дә 5, 2 кен. Алар эсечекенне медсестраны эстек, рентгенга чәделәр, коронавирус диделәр. Сатурация 97. Хәзер күпме иде кергәндә? Кергәндә сатурация 88-89. Палаталарда ятучылар гади авыл апа-абыйлары коронавирустан тыш башка авырулары да булган кешеләр. Ышанайдыгызмы моңа кадәр дисәр апагым? Юк, миңа тияр дип уйламадым. Менә ничектер узмады ул. Менә суык тигәч бит уза шир. Әзгенә таблеткалар эчәсең, анда нәрсә булса да эчәсең. Бу узмай. Шулай индерәтләндем дигәндә генә кабат авырып китүчеләрнең берсе Вәсилә Мәҗитова. Августта гына дәваланып чыккан булган. Менә кабат кызыл зонада. Минем одышкам задыхаться иттем и давила, душила. Прививку я сама дам, минем метатвот иде. Хронические болезни бля. Менә бу инде безнең 4нче дулкын коронавирус инфекция бара. Һәрбер дулкында үзенең симптомнары бар, үзенчәлекле. Бик каты авыр чаклар бар иде инде пациентлар. Естественно, күп поступать итәләр иде. Бөтен отделение почти полностью тулган чаклар булды. Әле менә хәзердә отделениеләрне тулып киткән вакытлары була. Без 2 атналык төшергәндә республикада бер көндә авыручылар саны 200-гә якын иде. Хәзер 1000. Беренче волна белән караганда инде коронавирус хәзер үпкәләрне әзрәк повреждает. Но интоксикационный синдром барыбер зур, температуралары пациентларның зур. Табиблар монда һәр авыру өчен ахырга кадәр көрәшә. Без аларның һәрберсен терелтәсебез килә, дөрес әйткәндә. Һәрберсен терелтеп чарасыбыз килә. Но без үзебезгә шуны сораулар бирәбез инде, бөтенләй эшләдек, бөтенләй тырыштык. Ник булмадык дибез, тагын эзли башлыйбыз. Коронавирусны җиңелрәк кичерү өчен бердән-бер юл вакцина ди табиб. Каядыр барырга кирәк диючеләр өчен ул хәзер кул сузымында гына. Эшкә барганда, кайтканда ясатырга мөмкин. Казанның 4 метросы янында бу атнада ясый башладылар. Интернеттан карадым һәм тизрәк бүген үк сәгать 10-да шунда килдем. Кибеткә барышлый, паспортымны алган идем.
Вакцинацияны пунктны күрдем дә ясаттым прививка. Хәзер республикада вакцинаны кабаттан 475 мең татарстанлы ясаткан. Сәламәтлек саклау министрлыгы җитәкчелеге сүзләренә караганда, ревакцинациягә 1 миллион 450 мең кеше бармаган. Рания Абдрахманова, Наил Абдуллин, Олег Мыльников. Яңа гасыр каналы.